Исәнмесез, җәмәгать? Сәлам достар, безнең бүген Казанның Смена үзәгендә Гыйлем Fest уза. Шәйми булган карыйсың. Һәм мин бүген Гыйлем Fest чарасында булдым. Гыйлем Fest ул мәктәп балалары өчен проектларын тәкъдим итү мәйданчыгы. Бу инде булып узды. Бу бүген шыгырып тулы иде, монда суларга һава калмады ахырдан. Әлеге чарада 20 проект катнашты һәм шуларның 10-сына җиңү бирелде. Мин үзем шәхсән үзебезнең мәктәп балалары белән тавышландыру проекты белән килгән идем монда. Һәм шушы чарадан видеомонтаж сезгә киттек. Рәхмәт шул, татарча әдәби канал. Әдәби канал. Сезнең идеябыз яшьләргә якын татар телендә фәнни материалларны чыгарабыз. Кызыклы һәм шаян юмор белән тәкъдим итәбез. Аңлаешлы телдә сөйлибез. Сез монда ничәлегез соң? Без ашадык. Сез ашагандан төшердегез димәк. Һәм аннары ишәклекләргә ничек узганын ризык наимы төшердегез димәк. Камера тоттыгыз да. Ризык китеше аннары асхат инде чыгып киткән шей диме? Вариант итә ул. Ашык чыкканда төшердек. Сез бөтенләй куркмыйсыз икән, беренче цензурадан да. Киләчәктә без Татарстан чикләреннән чыгабыз. Коллаборация булачакмы? PewDiePie. Аңа барасызмы? PewDiePie белән ул безгә язды инде Instagram. Яздымы? Язды Instagram. PewDiePie белән төшкән. Аның бүлмәсендәме? PewDiePie'ның бүлмәсендә. Оша. Англичә язган, карас. Егетләр, сезгә уңышларга теләктәй калам. Монда бай булгач. Без бергә, беркем кермә. Безнең мультик бар YouTube'да, бар, керә аласыз. Хисләреңнән курыкма. Кем белән бергәсе. Дирая булды миндә мен юк. Уян. Миңа бер шик кирәк. Болай түгел булса. Mühendis? Mechta? Şoför? Yürüme. Yürüme şoför. Ne kadar verin? Alifbala hikayət diye atala. Hər bir hərf ayrı bir hekayə. Fikir degen нәрсә? YouTube'da o'zimizning kanalimiz bor. U kanal gimnaziya o'qitanish aralash deb ataladi. U kanalda biz o'zimizning tajribalarimizni ko'rsatamiz. Wow. Шартlatqanınız bulmadımı sana ne bulmani? Şoratırga olasizmi? Planda barmı? Anar o'qisa bo'lmaymi? Qo'ytirga bo'lar. Yo'ytirga. Ura! Kaniko. Sizning qo'shig'ingizda Tatar yoshlari uchun internet gazeta Sizneң sayti. Biz bunda yoshlar uchun turli qiziq problemalar ko'taramiz. Biz anda turli sotsial ham psixologik problemalar ko'taramiz. Rahmat. Bizning ishimizning maqsadi shu eski tatar tilini tog'da populярlashtiruv bo'lib turadi. Tatar bir turli turklar bir turli iyliklar bo'lgan, biz iylik bo'lamiz. Lekin uni turklar efirda bo'lmaydi. Mana Ramashga o'xshash bo'lgan. Siz demek Kazakistan'dan keldiniz bizga. Men Qozog'istondan keldim, Olmati qalasidan, shahardan. Hoş geldiniz. Hoş gördük. İsmingiz Maqsad demek. İsim Maqsad. Bugün manda nega master-klassdan keldiniz? Bugun master-klassga meni Almas do'stim Olmaz Askadolla. Rahmat аңа. Almasni o'zingiz bilasizlar. Kichigina master-klass o'tdik bolalarмен. Qozoq xalqina, tatar xalqina, turk o'rtaq qilquvuz asbob bor. Son qilquvuz asbobini prezentatsiya jasadim. Folk group degan ansamblimiz bor. YouTube'dan ko'rsangizlar bo'ladi. Turan, Erturan, ip avvar bo'ldi saylarga.
Беренче тапкыр Гыйлем Fest ничек булды синеңчә уңышлы уздымы? Ул яшь укытучыларның кулында иде, аларның ничек күзаллавы булды, шулай эшләделәр. Минемчә ул бик мөһим. Балалар алар күбрәк шундый читкә чыгып, ниндидер мәктәп белән турыдан-туры бәйле булмаган урыннарда үзара аралашырга, идеяларын тәкъдим итә белергә тиеш, тормышта бик ярдәм итәчәк ул. Шуның белән Гыйлем Fest тамам булды, дуслар. Хәзер безне Jadid Fest көтә. Һәм анда җируни хәтта монда. Аста шуның кадәр котышкыч концерт бараймы? Яшьләр китерә, яңгырлар битемә. Корама, йөрәктән, елама, минем атымнан. Яна йөрәк, мәхәббәтемнән. Күз яшьләр китерә, яңгырлар битемә. Капкасы İsənlər şu usuluşundayıq. Aha, isənmisiz. Kamera bilan kelirlər, ham siz isənmisiniz. İsənmisiz. Ben ettim mi şimdi? Tamam ettim ben. Әйе, Uzun montaj барабыз, монтаж жасыйм әйе. Бұл шоуына рахмат. Достар, мин хәзер Камилә ханымга басып торам. О Олимпия чемпионы дип ишеттем. Is that true? It is true. And you come from San Francisco. San Francisco. I'm already impressed that you've come all the way here. Can you tell me about your participation in the Olympic Games? I represented Russia in London Olympic Games in 2012. Yeah. And we got a silver medal in the team event. So you're Tatar and you speak Tatar. Are you learning it? I am trying and making my attempts. And you've come here to the forum, right? So how do you like this event so far? What do you like about it most? Your impressions Bringing the about people together to connect with people from different corners of the world. Oh yeah. What is your favorite thing about the Tatar culture? Food. Food. Okay, what's your favorite one? Shmak. Definitely. So is mine. Okay, thank you. Thank you very much. Selam. Assalamu alaykum. Sen şuraya mı yurtasın? Ekran gelmiş. Bugün jeli uzaya sinirlisin. Ben jurladım da. Wow. Biz de bana işte. Sen işkensin demiş. Alkışladı. Alkışladılar da ya. Yara, mında bulam mı bu işlerden? Mene agar da sizge benim yüzüm hoşlasa indi, menamda osta ссылка çıgar. Benim Instagramga. Qarag'zalan chiqib onda. Qo'raqlashib yeyishimda. Mening boltachilarga ana bularga qo'ytasan bor. Sotasangmi bularni borisida? Sotmayman, qaytib beraman. Yerlarini olib qaytib topshiraman. Sotingdan sizga qo'yana berasan? Yo'q, boyda boy. Ishmakar tug'umning? Boy. Oddiy Boy kishi. Chunki sen tatarcha yashasan. Ha. Tatarcha yasha bilgan kishidan da boy kishi. Boyroq kishi yo'q. Ramjayda beatbox. Bu beatboxni kimga bag'ishladim? Tatar millatine. Nurmagomedov akaga. Hem özenti. Şevalay çünkü Tatar'ın mukatlığının karşısında var. İlerim tutları ki senin bir ne sanmamak. İyergen oturup. Yollar bular. Yollar bular. Ama tutup alıp bunu yerler. Siz көбісінше енді ақыллы яшьләр білешті аларны дұрыс жолға жіберәсіз. Менің іш бойынша енді
панклар, рок-музыкантлар, художниклар, алар тәртип бозарга ярата торган кешеләр инде күбесенчә аларны барда табылдылар. Менә мин уйлыйм, менә татарларның барлары юк. Сел бар, например. Йомырка формасында иде ул логотипы. Но йомырканы ватканда сез белмәйсез бит нәрсәне эчендә анда бозылган йомыркада аларга мождан да ике сарыда килүче. Һәм шотларның исемнәре инде булырга тиеш җиңел. Шот Кукей, например, Кукей, Окей. Зәңгәр чәчәк бар бит. Чөнки зәңгәр күк белән ассоциация капара ятырга яратам җәйгене. Анда печән чапканда, авылда печән чапканда күк карап ятмына дип. Юк, печән чапканда. Шабылак шушы чәчәк, күк образ. Мин ардын куйдым. Китәм. Тормыштан туйдыңмы? Китапсында китәм. Ярак күрешебез тиздән син белән. Табылып тора икән. Без төрле урында син анда. Анда чисто по скайпу. Скайпынча. Такой. Сөйләп кит, чиксенән кайфлар. Ишаным ял итә. Таныш булабыз, бу Ильяс, ул Алманиядән. Һәм аның татар теле шулкадәр камил, мин шаккаттым, үзе Новосибирскта үскән икән. Һәм шулкадәр яхшы яшәп татарча. Ничек килдек монда Jadid Festка? Мин чынлап та Новосибирск шәһәрендә үстем. Хәзер менә 11 ел Германиядә яшим, Алманиядә. Әле менә Казанга эшләр белән килдем. Һәм бөтен дөнья татар яшьләре форумы белән күп еллар аралашкач, мин әйтәм, килми булмас Festка. Дөресен әйткәндә, мине каптыратты шундый масштаблы, бик рухи, милли, ниндидер бер зур чараны мин көтмәгән. Әмма үзең күрмәсәң, аны сизеп, тоеп, тәмен белеп булмый. Гыйлемҗан, син көтәсеңме электрон музыка концертын? Көтәм. Мин көтәм. Илгиз Шәһрәзиевнең Анда One Раз дигән җырына каверын. Һәм мин әлбәттә аның Светлана дигән җырын. Ә мин теге әйтмәсен вакыты дип, әйтмәсен вакыты дип. Һәм дә ул усал, прям маска. Иң усал йөзегезне нисез тезләмә ай. Машалла. Иң усал йөзем. Нинди тәэсирләр алырга килгәнсең монда бүген? Шулай эшләргә килдем. Mouse music әзерләнә. Йо. Нәрсә син? Монда бик кәттә әсбаплар. Космический корабль. Космик корабльда шашапбыз бүген. Шашапбыз бүген. Elektron muzika devam etadi do'stlar. Hali momentda 6 turkumni chiqish yasak. Sizdan Said Olur, Jinstetika bek turkumlarni chiqish bo'lacak. Мы не поем на татарском, к сожалению, но мы используем татарские фольклорные мотивы, которые мы сами собираем в поездках. I'm tired of open books and find out what's inside. Мне некуда бежать, и невозможно ждать больше. Ой, Анди, Hazır bizden uğraşın. Yi, sapından. Kızlar ufkalar yaşamayız. Ufkalar yeme.
Bizga kelgan